Мына шуның турында безнең бер видео дәрес булачак. Все, эшли башлады. Барлык тур эфирның караучыларын да без сәламлибез. Безнең ниһаять өченче практик дәрес килеп җитте һәм әйдә сораулардан башлыйк. Менә инде беренче сорау булды. Гомумән инде безнең 2 иши булды. Бик авыр булмаса да турысын әйткәндә. Беренче ул рәсем кертү. Менә без хәзер карагыз, менә мәкалә язуга керсәк, мәкалә язу, менә монда бар сүрәтләү. Википедия 2 нокта сүрәтләү. Гомумән Википедия ул үзе бит инде ирекле мәйданчык. Ягъни менә без хәзер билгеле бер сайтка беренче видео дәресне карагансыздыр. Билгеле бер сайтка керсәгез я билгеле бер китапны ачсагыз, аның башында, сайтның ахырында ул гадәттә була, аста түгәрәк эчендә с була. С хәрефе. Ул копирайт дип атала. Ягъни шул сайттан булган мәгълүматны, медиа файлларны без шул хуҗаның рөхсәтсез куллана алмыйбыз. Шуңа күрә, ул шунда ябык лицензия, ул турысын әйткәндә, Википедия өчен һәм ирекле белемнәрне үстерер өчен бер шундый комачау тудыра. Шуңа күрә инде Википедиядә бар, шуңа күрә бар башка менә вики проектлар, менә шул нәкъ ирекле белемнәрне үстерер өчен. Менә хәзер без Википедиясына төшсәк, менә без күрәбез. Монда с эчендә, түгәрәк эчендә с хәрефе юк, монда бар. Текст Creative Commons лицензия буенча бирелә, аермачылыкларда өстәмә шартлар булырга мөмкин. Ягъни монда булган Creative Commons ул ирекле лицензия, ә менә түгәрәк эчендәге с ул ирексез. Ирекле. Һәм менә бу ирекле мәгълүматлы сайтлар, әлбәттә аларны үстерер өчен без ирекле мәгълүматны гына куллана алабыз. Ирекле мәгълүмат ул нәрсә булырга мөмкин? Ул булырга мөмкин җәмәгать милке. Русча ул общественное достояние дип атала. Общественное достояние, аның турында безнең аерым бер видео дәрес булачак. Нәрсә ул, менә шул автор хукуклары, алар вики проектлары ничек эшне ашырыла. Мәсәлән, менә без Россиядә яшибез бит. Россия законнары буенча җәмәгать милкенә әйберләр, фотолар, әсәрләр, булсын фотолар, алар кеше, менә аның авторы үлүеннән соң 70 ел гына узгач була. Ягъни, мәсәлән, менә шундый мисал булсын, билгеле бер автор, мәсәлән, 2005 елда үлде, аның әсәрләре, аның авторлык хукуклары астында кала. Ягъни, һәм ул үлгәч бит инде кемнән рөхсәт сорарга мөмкин? Рөхсәт сорарга мөмкин аның варисларынан, от его наследников. Это его дети, там, дочери, внуки, они являются его наследниками авторских прав. Әмма аның үлүеннән соң 70 ел узгач, анда рөхсәтне сорамыйча да тәртип анда аның әсәрләрен кулланырга мөмкин. Мәсәлән, инде хәзер безнең күп кенә язучылар инде үлүеннән 70 ел артык узды. Мәсәлән, күптән түгел Муса Җәлил үлүеннән 70 ел булды. Һәм шул очрактан без хәзер эшлибез Татарстан Республикасы милли китапханәсе белән, аеруча менә аның әсәрләрен викиханәгә, викитекага күчерү буенча. Чөнки аның да әсәрләре ирекле лицензия булсын. Шуңа күрә монда видеоларда, шул видеолар, фотолар урнаштыру буенча да төрле сораулар туа. Аеруча менә монда безнең бар сүрәтләргә таләпләр һәм менә шул менә сез Зарина әйткәнсез, автор хукукларын саклау, хукук иясе белән тыелган сүрәтләрне беркайчан да Википедияга йөкләмәгез. Аны беләсезме ничек гомумән йөкләргә мөмкин? Викижиинтекка түгел, менә Commons Викимедиага без хәзер менә бер рәсемне йөкләргә теләсәк, менә безнең кайда, менә монда файл йөкләү дигән бар бит инде. Менә күрәсезме, без аны ирексез итеп, ирексез вакытлыча рәвештә куллана алабыз. Билгеле рәсем, аеруча менә хәзер видео дәресне караучы катнашучылар, менә без ирексез лицензиядә өсти алабыз фотоларны. Әмма бар шундый таләп. Максимум ирексез лицензиядә бер мәкаләдә бер фото гына була ала. Максимум. Калган алар ирекле лицензия булырга мөмкин. Алар я җәмәгать милкендә, общественное достояние, я үзегезнең тарафтан ясалган. Мәсәлән, сез фото ясадыгыз үзегез, я бер нинди рәсем, видео төшердегез, һәм аны Википедияга билгеле бер мәкаләгә урнаштыра аласыз, аның темасы буенча туры килсә. Сез аны урнаштыра аласыз, чөнки аның авторлык хукуклары ул сездә. Һәм өченчесе бастырырга рөхсәтегез булса.
Һәм, мәсәлән, бер фотоның авторын сез тапсагыз да, аның рөхсәт сорасагыз, әйе, сез аны чыгара аласыз. Кемнең ноутбук юк, бәлкем сез смартфоннан утырасыздыр инде. Кердегезме сез яхшы яра? Һәм ярартан нинди сораулар, төзәтмәләр ясау буенча сез мәкалә темагыз белән әле билгеләдегезме инде үзегезгә? Әйе, Хабилгә. Хабил сезгә окей дип язды. Нинди мәкалә? Bizne aşçı reseptler. Нинди? Aşçı reseptler. Хәзер ничек атала ул? Аш су рецептлары. Тип тема шамлы. Почему? Ага. Кулинарий рецептах юктагыз тарихны кара. Менә 5 май көнне язылган күрәм. Ул сез яздыгыз, сез генә. Мин дә Юк, туктагыз. Мәсәлән, карагыз. Менә мин сезне белмәүче кеше. Мин кердем мәкаләгә. Һәм мин монда Сингатулина Залина гына күрәм. Шу бер исемне генә. Әйе, бәлкем сез. Yok, alan güzel isimle yazdı. İkinci makale. Башка мәкаләләрне. Әйе. Мәсәлән, хәзер менә ярар алмадым. Алайса сезнең мәкалә буенча. Әйдәгез тиз генә карап китик. Так, бәлкем менә безнең тур эфирне караучы, әгәр дә сезнең тур эфирне караучыларга мөрәҗәгать итәм. Әгәр дә сезнең мәкаләгезне дә без анализлавын телисез икән, ягъни менә хәзер тур эфирда мәкаләдә нинди кимчелекләр, нәрсә үзгәртергә кирәк икән билгеләр өчен, аларны хәзер сез тур эфирда чатта яза аласыз. Әйе, хәзер кайдагыз карыйбыз, ничек мәкалә гомумән. Беренчедән туры китергә кирәк калын шрифт белән язу. Аш су рецептлары дип язгансыз икән, аш су рецептларында да язарга кирәк. Менә монда күрәсезме, сезнең мәкалә исеме аш су рецептлары, монда сезнең кулинарий рецепты, гомумән башка сүз. Хабил, ярай. Димәк, Хабилгә дә монда кисәтмә. Ягъни монда аш су рецептлары язылгач, монда да аш су рецептлары дип язып куярга кирәк, яме? Кулинарий рецепты түгел. Так. Булды хәзер так, монда киттек рецепт эчтәлеге. Так, алайса әйдәгез, мин сразу онлайн рәвештә менә беренче адымнарны үзем күрсәтермен, нәрсә ничек үзгәртергә, яме? Менә калганнар да карагыз, яме, менә мәкалә, чөнки монда да хаталар бар, кайсыларны үзгәртергә кирәк. Рецепт эчтәлеге нәрсә ул? Сезнең рецепт эчтәлеге? Типа... Так. Шул рецептка нәрсә керә дигәнсезме? Содержание сәйе. Мин моны әйбер русский Википедиядан... Алдыгыз да. Берсенә карагыз, башлыкта, менә шул бүлек башлыгында, бүлек исемендә нокта булырга тиеш түгел. Мен сезнең монда нокта булган, мин аны бетердем. Икенчедән, аны башлык, менә шундый башлык итеп күрсәтергә кирәк. Һәм дәвам итәбез. Заманча кулинарий рецепты бар. Исеме еш кына милли кирәк. Яраклар ризык. Ризык әзерләүнең якынча вакыты. Моны беләсезме? Бу бит сезнең хәзер шундый санап китәү бит инде. Моны беләсезме? Хәзер менә булай эшлибез. 1-2 дипме? 1-2 гына түгел, менә хәзер. Менә аны я тамгалар белән, нокталар белән без куя алабыз. Менә шулай матур итеп. Я сан белән чынлап та куярга мөмкин. Иске рецептлар теге яки бу ризыкны әзерли белүчеләр өчен еш кына ризык исеме, окей. Рецептлар төрләре. Шулай ук менә монда тамгалы исемлекне кулланабыз. Монда гына мин хәр куям, калганын үзегез бәлки хәтта онлайн рәвештә дә аны хәр куя аласыз. Рецептлар буенча тип ризыкны куясыз. Ризык әзерләү усулы буенча рецептлар. Монда шулай карагыз. Менә шундый башлык исемнәрендә безнең тыныш билгеләре юк. Мәсәлән, анда нокта булган иде, 2 нокта юк, куймыйбыз. Дәвам итәбез. Так. Шулай менә шундый санап китүләр булганда, менә шул тамгаланы я санлы исемлекне куйыгыз. Менә алар менә монда өстә билгеләнгән. Так, тамам. Так, һәм инде менә хәзер нинди монда кисәтмәләр куйганнар инде безнең Википедияның администраторлары. Чыганаклары күрсәтелмәгән. Монда чыганаклар күрсәтелмәгән.
Әйе, менә мәсәлән, хәзер мин бер ел элек Галимҗан Ибраһимов турында бер мәкалә язган идем. Галимҗан Ибраһимов. Чөнки үзем укыган чакта, мәктәптә укыган чакта миңа укытучы бирим биргән иде. Яз әле Галимҗан Ибраһимов турында бер реферат. Мен әйтәм, ул вакытта мин укытучы Рөстәм Равилович, ну нигә реферат? Рефератны сез барыбер карасыз да, билгеле куясыз да, аны ташларсыз һәм макулатура булып ул ятыр анда бер җирегездә. Монда сез язганда, ул сезнең беренчедән интернеттан саклана. Һәм интернетта ул мәңгелеккә саклана, мәңгелеккә. Күпме без яшәячәк, кешелек күпме яшәячәк, күпме Википедия үзе яшәячәк, шул хәтле булачак. Һәм мәсәлән, сез язасыз икән шул аш-су рецептлары турында. Берәр кеше аш-су рецептлары турында татарча мәгълүмат эзли. Һәм инде әлбәттә иң беренче ул Википедиягә мөрәҗәгать итә. Һәм инде сез гомумән менә киң аудитория өчен мәкалә әзерлисез. Менә карагыз, ничек аны эшләргә кирәк. Чыганаклар турында. Моны сез яздыгызмы? Әйе, бу мәкалә тулысынча мин язылган. Мәсәлән, нидер мисал итеп алырга теләсәгез, менә Галимҗан Ибраһимов мәкаләсенә керә аласыз. Менә күрәсезме, чыганаклар. Шул барыбер менә шул мәкаләне аш-су рецептларын үстерер өчен Мин делаю ссылку на русскую. Әйе, сайтлар булсынмы, китаплар булсынмы, китаплар булса, менә шулай итеп күрсәтергә кирәк. Анда авторның исеме, китапның үзенең исеме, һәм инде кайда басылган, һәм китапның басылган елы. Ул элементар шундый форма. Сез китапны куллансагыз, аеруча мәсәлән, берәр дәреслек булсын хәтта, сез менә шул рәвештә чыганакны күрсәтә аласыз. Искәрмәләр. Менә гомумән бик күп уртаклык бар чыганаклар һәм искәрмәләр арасында. Искәрмәләр ни өчен кирәк? Чыганаклар ул гомумән, менә сез мәкалә яздыгыз һәм кайсы чыганакларны сез кулландыгыз, шуларны сез менә язып чыгасыз. Искәрмәләр ул билгеле бер менә шундый кичкенә фактларга мини чыганак. Менә чөнки без менә һәр карасак, кая менә мин керткән идем менә монда минем. Менә мәсәлән, Галимҗан Ибраһимов мәкаләләрендә ул шундый карашлары нигезендә хәл итәргә омтыла. Һәм менә нәкъ шул мәгълүмат, менә аның шул омтылышы, ул менә гиперссылка бу башка нәрсә. Ул менә бу әдипләр белем порталында бирелгән иде. Менә шул фикер, ягъни ул мәгълүматны, менә шул бер җөмләлек мәгълүматны, мәсәлән, мин шул сайттан алып, шуңа күрә мин аңа туры сылтама күрсәттем. Гомумән, чыганаклар ул бер абзац кына түгел, менә кайсы китапка сез нигезләнеп яздыгыз. Һәм сез иң мөһиме, күчереп язу ул Википедиягә аеруча хас нәрсә түгел. Мәкалә язганда кирәк менә, беләсез, беренчедән нейтраль телдә бит язырга. Һәм икенчедән, җөмләләрне үзгәртеп. Ул сезгә дә ярдәм итәчәк, чөнки сез менә баш нигезне кайнатасыз, менә моны ничек эшләргә, беренче мәкаләдә ул авыр булырга мөмкин. Аннары инде без сезнең белән киләчәктә эшләгәндә, менә сессия тәмамлангач, ул җиңел генә китәчәк һәм мәсәлән мәкаләләрне сез күпкә җиңелрәк яза алачаксыз. Мәкаләнең сыйфаты. Мәкалә тулландырырга. Мәкалә тулландыру бер эш, тематик төркемнәргә куярга. Безнең бөтен мәкаләләр бар бит инде безнең китапханәдә тәртип буенча бөтенесе эшләнәләр бит. Барыбер шундый мәсәлән библиография дип аталма инде, шундый белешмәлек. Һәм анда бөтен куелган анда темалар буенча китаплар, авторлар буенча китаплар. Мәсәлән, бар аерым бер төркем кайда анда Лев Толстой әсәрләре. Һәм без анда кирип карасак, менә монда без күрәбез кайда менә шул китаплар урнашкан, шунда юнәлтә. Википедиядә шундый системага нигезләнгән. Мәсәлән, Галимҗан Ибраһимов мәкаләсе нинди төркемнәргә керә? 12 март көне туганнар, 87 елда туганнар, 21 көн гыйнварда үлгәннәр, 38 елда үлгәннәр, әлифба буенча шәхесләр, яхшы мәкаләләр, татар сәясәтчеләре. Мәсәлән, менә без һәр татар сәясәтчеләренә күрсәк, без күрәбез менә монда Ибраһимовтан кала тагын бар. Монда Разил Вәлиевлар, Фарид Мөхәммәтшин, Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев. Ягъни бөтенесе шундый тәртиптә, бик төгәл тәртиптә. Һәм шуңа күрә менә аш-су рецептларын без аны менә нинди, мәсәлән, төркемнәргә кертә алабыз?
Хәзер менә аны кертү буенча. Яңа ел. Юк, яңа ел юктыр гомумән. Так, монда сез Юк, бу бит сезнең ашу рецептлары порталы түгел, монда шулай язырга кирәк. Менә әгәр дә безнең һәр карыйбыз, бәлкем һәр карыйбыз. Нинди төркем нинди төркемнәр бар, менә моннан тикшерергә мөмкин. Төркем нокта куясыз. Тәнә ризык бар микән? О, ризыклар бар. Окей. Демәк, хәзер кыйынлык, сез бит хәзер без визуаль рәвештә карыйбыз мәкаләне үзгәртү. Төркемнәрне кертер өчен менә вики текстка күчерергә кирәк, менә шундый. Һәм аны иң астка күчерәбез. Һәм ул безнең нинди килештәлеп урнашкан карарга кирәк. Так, вики текстны үзгәртү. Игътибар белән һәр карагызны истә калдырырга кирәк. Ике шундый шакмаклы җәя. Рәсем менә монда. Төркем. Ризыклар. Һәм җәйне ябабыз. Һәр без күчәбез визуаль мөхәрриргә. Так, ул монда әлегә күренми. Мәсәлән, төзәтмәләрне бастырсак, нәрсә мин монда керттем? Мәсәлән, мин мәкаләне күбрәк викиләштердем, ягъни Википедия стиленә керттем. Викиләштерү. Күрәсезме? Ул монда килеп чыкты. Һәр мин үзгәртү аша аны тагын тулыландырырга теләсәм, төркем, тагын нинди төркемгә өстәргә мөмкин? Ризыклар, тагын нәрсә мөмкин? Аш-су. Ашамлыклар. Менә ашлар мәсәлән. Тагын бер төркем бар. Нәрсә тагын кертергә мөмкин? Аны булай эшләгәндә уже без кавычыш. Всё, мәсәлән, сез бер мәртәбә керттегез, һәм башкаларны керткәндә уңайлы булсын өчен, менә моннан гына кереп, сез кертәсез. Тагын нәрсә? Ашлар, тагын нәрсә кертергә мөмкин? Аш-су рецептлары, бәлкем. Рецепт югымы. Нәрсә тагын уйларга мөмкин? Ашамлыклар, Ашамлыклар. Так, нәрсә тагын? Нәрсә нинди вариантлар бар? Бәхет. Кем өчен бәхет, әмма нейтраль стильдә караганда ул бәхет түгел бит инде турысын әйткәндә. Нәрсә тагын карыйбыз? Ярар, әйдә шулай калдырып торыйк әлегә. 3 төркемдә. Окей. Мәкаләдәге фактларны тикшерергә. Тикшерү ул нәкъ менә шул чыганаклар күрсәтү белән бергә бара инде ул. Рәсемнәр өстәгә инде бер нидә рәсем. Әлегә мәкалә бу бүлек төптән үзгәртүне таләп итә. Нәрсә рәсемме? Әйдә сез карап алыгыз, так. Әйдә сез карыйсыз, синең нинди бит? Нинди мәкаләдән? Юк, мәкалә исемен әйтегез. Нормаль. Юк, беренчедән монда шаккатырга кирәкми. Кеше шундый теманы сөйләде, сез нәрсә көләсез? Мәсәлән, чөнки менә бу мәкалә ул бөтен телләрдә булырга тиеш мәкаләләргә керә. Чөнки энциклопедия ул бит төрле темаларны үзенә кертә, шуңа күрә, в принципе, нормально. Так, ни өчен шулай кертелде? Чөнки бар бер вики мәгълүмат дигән нәрсә. Менә күрәсезме, һәр бер мәкаләгә кергәндә, менә сул якта безнең бар вики мәгълүмат элементы. Менә без аны ачсак, ул менә күрәсезме, моннан автоматик рәвештә күчерелде. Автоматик рәвештә менә моннан күчерелде. Чөнки беренчедән бу мәкалә төрле телләрдә бар. Һәм менә төрле телләрдә мәкалә өчен шул нигез ул вики мәгълүмат, вики дата, вики
Вики вообще ничего әле? Вики гид түгел әле. Вики информация да түгел. Я хәзер искә төшерә алмыйм, но аның русчасы бетәшәйдә русчасын карарга ничек аны. Вики данные искә төште. Data инглизчә данные. Вики мәгълүмат. Һәм менә монда төрле телләрдә мәкалә башлап җибәрер өчен төпчек бар. Мәсәлән, менә татар телендә менә шул мәкалә юк иде. Динар аны башлап җибәрде. Һәм менә монда булган барлык мәгълүмат ул беренчедән бәйләнде Динарның мәкаләсенә. Һәм автоматик рәвештә беренчедән шул рәсемнәр күчте, шул рәсем күчте. Һәм автоматик рәвештә менә шул элементка бәйләнеше булгач, минемчә аның һәр төркемнәрдән да күчте карарга кирәк. Юк, төркемнәр күчмәде. Менә күрәбез бит инде гомумән мәкалә башлыгында гел менә бурында мәсәлән шаблон шундый. Мәсәлән, шәхес булганда хәзер күрсәтәм Ну әйтегез күрмәгез инде. Кеше беренче мәртәбә күрүче кешеләр түгел бит. Мәсәлән, Рөстәм Миңнехан, менә күрдегезме? Миңнехан мәкаләсендә менә шундый шаблон бар. Һәм аны гомумән ул ничек өстәлде тагын бер кат рәсем. Менә күрәсез, менә безнең узган видео дәресенең спикеры булган Фәрхат абый. Менә шул ул менә УК дигән нәрсә, ул ягъни менә шул вики мәгълүматта булган элементка бәйләү. Шул вики мәгълүматта ул элемент булырга мөмкин дә, булмаска да мөмкин. Төрлечә. Димәк, дәвам итәбез. Синең нинди хаталар монда? Әйдә, карап чыгыйк. Беренчедән, бу вак хата турысына әйткәндә. Әмма аны карарга кирәк. Сызык. Синең бар механикалыкка китәм инде. 3 төрле сызык бар. Юк, дулкын түгел. Ул дулкын була инде. Бар, менә шул озынлыгы буенча. Бар иң кыскасы сызыкча дип атала ул. Тире. Ул мәсәлән парлы сүзләрдә без аны кулланабыз. Ир, ат, анда әти, әни, анда кыска дип без кулланабыз. Руста шулай. Анда ниди русча мөмкин черно-белый. Ул менә шул кыска сызык аша языла. Менә монда без карасак тамгалар. Менә бусы средний тире. Урта сызык. Аның шундый сәер булса да, аның шундый төрлелеге бар. Урта тире, урта сызык. Ул җөмләләр эчендә куллана, мәсәлән, менә предложение булганда. Менә мәсәлән предложение, нет, это как раз этого, ул менә шул длинный тире. Менә һәр монда да без шул озын тирене куябыз. Пробел тире. Монда юк, монда пробел бар, нормаль күрәсез, менә монда бер пробел, монда бер пробел, да тәртип. Дәвам итәбез. Һәм карагыз, менә ашу рецептларда булган хата монда да ул кабатлана. Менә карагыз, мәкалә язганда аны өйрәнергә кирәк. Син гомумән сүндерәң мәлдә планшетны? Миңа әйт, мин аны кабатлыйм. Мин кабатлыйм инде шул. Алай ашып җибәрәсең. Гел басты. Тишәгенә күрмәйде планшет. Һәм карагыз, менә нәрсә җитми менә сезнең текстка карагыз, текстка нәрсә җитми Википедиядә булган мәкаләләргә. Менә карагыз, менә Миңнеханов мәкаләсе. Вот это квадрат таблички. Я ширю. Эчтәлек ул бер әйбер. Эчтәлек ул автоматически куела. Эчтәлек ул үзе куела, аңа бәйләнергә кирәкми. Менә мондый зәңгәр сынклар җитми. Аны сезгә шулай башкарырга кирәк. Элементар, биологик. Без һәр менә билгеләп куябыз, ничек аны билгеләргә. Менә монда шундый сылтама, менә шундый чылбыр формасында бер билге бар. Биологик. Әлбәттә, без аңлыйбыз биологик, ул менә ул нәрсәгә миңа бәйләнде монда хаталап. Все, ул биологиягә бәйләнде. Психофизиология, һәр без тикшерәбез. Психофизиология мәкаләсе бар микән татар телендә? Психофизиология. Юк, ул юк.
Рухи эмоциональ реакциялар кеше jinsi. Монда шул мәкалә безнең бар. Так, jinsiятка без аны бәйлибез. Теләк белдерү һәм канәгатьләнү белән килешү гамәле җыелмасы. Так, берничә монда булай. Турсы әйткәндә, моннан инде без яңа абзацны башларга әзербез. Кеше организмы гомумән монда организм сүзен генә чикләргә кирәк. Менә организм. Кеше сүзен без моннан чыгарабыз. Нәрсә дисез? Сезгә үзегезгә өстәргә кирәк икән бит. Менә сезгә үзегезгә, опа. Хуга, монда минем язылышларым чыга. Карагыз, һәм сезгә, менә мин Динар мисалында күрсәттем. Менә шулай сезгә үзегезгә менә бөтенсен билгеләп чыгарга кирәк. Мин сезгә аны күрсәттем. Һәр сүзен түгел инде. Менә үзегезгә һәр аңларга кирәк. Ну, мәсәлән, ключевые. Әйе. Һәр менә монда кеше дигәнне мин билгеләдем. Чөнки без мәсәлән менә Миниханов мәкаләсендә карасак, монда бөтен сүзләр билгеләнмәгән. Монда иң ключевой мәсәлән, шәхес турында язсагыз, елны, көнне, ул туган торак пункты, районны, илләр исеме булганда, компаниялар исеме, ну, мәсәлән, менә кеше сексуальлеге мәкаләсе теге очрагында, монда гомумән инде менә очрый торган менә шундый терминнарны кебек. Мәсәлән, без организм дигән сүзне билгеләдек. Кеше дигәнне без кеше организм булмагач, хотя бы кеше дигән сүзне без билгелик. Юк, туктале, әни мәсәлән, әйтә карыйсыз, миңа мисаллар. Нәрсә? Юк, һәм карап күрсәтсәң генә беләсең, Mesela tamam toboş. Belki toboş sözü bu arada toboş sözü bizim kadar hepsinde bulunan. Да. Сказал? Нормально? Вот такой. Находится toboş var. Гасырлар, насимда гасырларны бәйтәсе ал, еллар. Маршал турында мәкалә булган, аларны шулай билгеләп. Ул гомумән шундый сылтамалар, алар интервики дип атала. Интервики, ягъни вики эчендә башка мәкаләләргә сылтама. Шулай без йөреп чыгабыз, там башка. Тогда есть самый беренче вопрос. Җавабын эчтәлеге юк. Һәр без карыйбыз ни өчен. Беренчедән, эчтәлек аның формалаша минимум 3 башлыктан. Хәтта 3тән күбрәк. Менә күрәсезме, аның 1 башлык, 2 башлык, 3, 4-се юк. 4-нчесе башлык булгач, ул үзе формалаша. Һәм монда башлыкларда да хата, нинди хата? Ни калын түгел. Беренчедән, калын булырга тиеш түгел, ул бернинди булырга тиеш түгел. Авышлы. Менә авышлы ул да, ну, әһәмияте кечкенә характер нинди җәмәгатьтә. Формалаштыру ул шулай ук авышсыз булырга тиеш инде. Монда да авышсыз. Так, лафу. Женес ул пол плавый дигән татарча сүз. Һәм карагыз, шуны без карадык. Синең юктаган чыганаклар юк. Так, бу мәкаләне кайсыгыз язасың бу? Динар. Син ахырда унутып җибәрәм. Динар кем икәнен түгел. Мәкалә
дәсәле юк әле, юк чыганаклар. Менә мин беләсем нәрсә күрдем? Күрдем менә монда 8 дигән санны куядыр. Я миңа күренде генәме ялгыш. Менә 8. Ул синең бар, әмма аның мәгънәсе юк. Гомумән искәрмәләрне ничек формалаштырырга? Менә әйтәгез, төзәтмәләрне бастырыйк, интервики дип мин кертәм. Гомумән мин хәр сөйләгәндә, үзегезнең мәкаләгездә дә менә шул хаталарны үзгәртә аласыз. Так, искәрмәләр турында аңлату кирәк бит, шулаймы? Әйдәгез, тагын кемнең мәкаләсен карыйк? Бизнес. Так, монда кем безгә язмадымы? Аның мәкаләсен карарга. Бер кем язмады. Так. Это просто шеф. Нәрсә дибез? Шеф. Кайда? Ходили, окей. Окей. Мин бер мәктәптә мастер-класс биргән Википедия буенча. Һәм мин укучыларга билем бирдем. Берәр нинди төзәтмә ясагыз. Алар алдылар да спорт дигән мәкаләдә уңышлар дип язып куйганнар. Уңышлар һәм өндәү билгесе мәйтәм. Сез ничисез? Нигә уңышлар? В чем смысл этого тайного послания мәйтәм? Мәйтәм, энциклопедик мәкаләдә шундый нәрсә язылырга тиеш түгел. Так, синең шулай ук монда мәсәлән искәрмәләр юк. Син аны рус Википедиясеннән тәрҗемә итә башладыңмы? Юкмы? Әйдә алайса карыйк. Гомумән аннан да сез мәкаләне башка телдән тәрҗемә итсәгез, аның искәрмәләрен дә күчерергә кирәк. Менә күрәсезме? Искәрмәләр русча примечание. Ягъни, әйдәгез алыйк берәр, бу сылтаманы так юк бу түгел инде. Кайда әле ул? Ул китапка сылтый, шулаймы? Ничек моны чыгар икән? Ярар, әйдәгез, менә шулай күчерик. Яны еласымы русча? Аны без һәр күрсәтәм. Мәсәлән, үзгәртүгә басабыз. Һәр кара, син мисалда. Без кертәбез хәзер искәрмәләрне. Искәрмәләрне ничек кертергә? Искәрмәләр, аны беренчедән безгә башларга кирәк, шулай бит инде. Башлык искәрмәләр. Һәм менә монда искәрмәләр үзләре шулай формалаша, ләкин алар өчен безгә менә нәрсә эшләргә кирәк. 2 дулкынлы җәя, 2 дулкынлы менә шундый. Алып эшләргә чыга. Без язабыз искәрмәләр. 2 дулкынлы җәя менә ул сезнең клавиатурада, мобиль клавиатурада җиңелрәк чыгадыр. Компьютерда ул менә Юк, җәя волнистые скобки. Алар инглиз теленә күчеп, юк, транскрипция ул шакмаклы җәя, бу дулкынлы. Волнистые. Х һәм калынлык билгесе өстендә. Һәм монда кертәбез искәрмәләр. Ул эшләргә. Өстәл? Шул өстәлдә. Әмма безнең әлегә искәрмәләр юк. Искәрмәләр өстәр өчен безгә нәрсә кирәк? Мәсәлән, менә монда без кертәбез. Чыганаклар дип атала. Менә иң мөһиме буталмагыз. Системада ул бераз татар Википедиясы системада бераз буталган. Чыганаклар ул менә мин сезгә моңа кадәр аңлаткан чыганаклар түгел. Ул искәрмәләр дигән сүз. Ләкин чыганаклар дигән турысы әйткәндә чыганаклар ролен үти. Һәр менә монда без аны кертәбез. Бизнес. Безне һәр моңа татарчага тәрҗемә итәргә. Россия. Россия энциклопедияле. Сүзлек. Баш. Мөхәррир. Безнең татарча редактор. Мөхәррир. Прохоров 2000 елда чыкты. Һәр өстибез. Бул берәсме? Күрдеңме? Һәр ул синең бер форматта чыкты.
Biz düzeltmelerini bastırabız. Özgürtmeler tasvirlamak ne yazıp koyam? İskermeler. Bitni bastırı. Ham gördün o senin menamda çıktı özü. Ham mana şulay sen yazganda mana şulay iskermelerini ko'rsatsan, alar özünü senin özü çıga. Senin şulay iştelik yok. Çünkü әле башлыгы әле бик күп түгел. Булды, тагы нәрсә мин сезгә аңлатырга теләгән идем хәзер. Тиз генә мин тикшереп алам. Так, тагы нинди сораулар бармы әлегә? Так, Лиза Полуцам так, менә Фархат аба безгә әйтте бер әйберне, бер теманы искә алырга. Так, какой-то трекинг. Шул интервью турында мин әйтергә тиеш идем, мин хата алмасам. Нәрсә өстәмә булса. Әйдәгез, мин монда күп сөйләдем. Күбегезме инде татар мәкаләне төзи башладым? Кем төзи башламады әле? Так, сез теманы сайладыгызмы әле? Туктагыз, сез әле менә мин сезгә әле әйттем дә, сезне күрәм. Син әле үзеңнең аккаунтыңа өстәмәдең бит. Вы знаете, в чем моя проблема? Я вот зашла в свой аккаунт, а вот когда я зашла, у меня это нет вообще. Yok, туктайлы. Можешь вот здесь набрать свое. Туктайлы. Ничего таба. Мәсинең бу чыкмыймы әллә? Вот у меня даже вот так не выходит. У меня выходит какой-то человек. Там про него какая-то информация. Ну, чык. Сен хат кыра аласың, мен хат аласың. Я не знаю, через свой. Диана, может, Все, тәртип бар. Син мәкалә яза башладың, милли бәйрәмнәр турында шулай? Ул точно юкмы татар Википедиясында? Диана, походу, Тикшердең, да? Википедию просто залег. Нет, в татарской Википедии была, да? Диана, иди просто. Я не знаю, какой вообще Википедии там находился, но смотрите, вот Википедия, такой же знак, и вот тут не вот это было, а что-то другое. Я тогда поняла, что я да, вот это. А поэтому син просто в мобильной версии Википедии сидела? Нет, почему? Это татар на русском языке, да? Я не знаю, и у меня еще даже не меняется. Сеансы хатırlayabilirsin. Бәлкім сенің ұмытып нені проблемалар, техник проблемалар, бәлкім просто не углядывает на просто не синхронизировать. Может, у меня там. Так, әйдәгез, дәвам еттік. Ғомумен, мен хәзір бүтін қатнашуларға хәзір илан итәм. Сессия дәвамында біз сізні қатнашырға шақырабыз Викияз конкурсында. Ел сайын Википедияларда Викияз деген конкурс уза. Жеңушіге хәзір айтам, мотивация бит инде булырга тиеш. Проект акчалата приз Викияз 2019. Менә ягъни менә шул конкурс Wikimedia Sea Spring дип атала ул инглизчә инде. Бүләкләр һәр кая. Бүләкләр беренче урын 400 евро, икенче урын 200 евро. Һәм так. Иң күп балалар җыйган план. Юк, гафу. Гомум бүләкләр фонды 400 евро, ул безгә Wikimedia хәрәкәте шундый призлар фонды бирәләр. 200 евро җиңүчегә, икенче урынга 150 евро, һәм өченче урын 50 евро. Минемчә, аеруча мәктәп укучылары өчен ул безнең катнашучылар арасында студентлар да бар. Бик шундый яхшы мотивация. Гомум катнашырга, һәм мәсәлән, син әлеге вакытта безнең бер катнашучы да теркәлмәгән шул конкурста. Yok, а какая вероятность того, что выиграешь? Әлеге вакытта көндәшләр вообще юк. А кашан башларга булды? Ул башланды инде. А до какого лайса? Ул бара безнең 31 майга кадәр. Һәр карагыз. Һәрбер туктагыз, аңлатам. Нәрсә? Хәзер ул бара инде турысын әйткәндә 21 марттан просто аңа бик күп кеше игътибар итми. Һәм ул нәрсә Википедияга керсәгез, кайвакыт менә хәзер белем җаваплары дигән баннер чыкты. Аның урынына шул конкурсның баннеры чыга, кемдер аңа игътибар итми. Хәзерге безнең 8 май, бүген хәзер конкурсның 8 атнасы игътибар. Конкурсның 8 атнасы. Һәм гомумән максат нинди бу конкурсның? Төрле илләрдәге
билгеле бер феноменнарны үзенең билгеле бер телләрдәге мәкаләләрне үз туган тел Википедияга тәрҗемә итте. Мәсәлән, менә без хәзер безнең 8 май, ул безнең конкурсның 8 атнасы. Димәк, біз фән темаларга кагылышлы Грузия, Косово һәм Төркия мәкаләләрен язабыз. Кайдан ул мәкаләләрне алырга? То есть он bir мәкалә язарга кирәкме? Юк, күпме яза аласыз? 11 күпме яза аласыз, чөнки аннары безнең казыйлар белән безнең Фәрхат абый казый булачак. Без аларны билгеләячәк, без һәм инде җиңүче беренче чорын ул ошай ук мәкалә сыйфатына һәм күләменә туры карашак инде. Һәм карагыз, менә мәсәлән, безнең хәл кирәк Грузия фән. Сезнең шул яңа белемнәр дип әйтәсем, Грузия ул гомумән татарча Гөрҗистан була. Ну менә күрәбез Грузия. Так. Безгә кирәк фән, шулаймы? Инглизчә science була. Һәм мәсәлән, татар Википедиясендә менә бер мәкалә дә юк. Грузия белән бәйле менә моны күрәсезме? Менә Georgia National Academy of Science ул Грузияның милли фәннәр академиясе. Һәм ничек аны булдырырга гомумән? Шундый сораулар белән бирергә мөмкин. Беренчедән, ул рус телендә бар. Сез аларны рус теленнән тәрҗемә итә аласыз. Национальная академия наук Грузии. Илья Векуа. Картфилология, мәсәлән, Симон Динашма. Ягъни фән белән бәйле Грузия феноменнары. Ул шәхесләр булса була аламы, төрле оешмалар була аламы? Дәвам итәбез. Грузия булмаса, команда безнең Косово җумһурияте, шулай бит? Республика Косово. Кайда ул? Менә монда Косово. Ага. Шулай безгә science кирәк. Так, кайда? Күрмим. Монда science гомумән юк. Димәк, Косово җумһурияте монда төшеп кала. Һәм өченчесе Төркия мәсәлән. Кайда ул? Мин аны күрмим. Менә Төркия. Татарстан янында. Central and Eastern Europe ул менә шул үзәк һәм көнчыгыш Европага караган илләр монда керә. Анда бүленгән, анда беләсезме, анда инде уйларга кирәк, мин нәрсә, нинди теманы сойларга монда бирелгән. Сайла һәм бирелгән темада сайла һәм яз. Мәсәлән, если мин үзем генә булды шахмат бирәм, 400 евро. Конечно, әлбәттә. 200 евро, 400 евро гомумән бүләкләү фонды. Бүләкләү. Менә Science and Technology. Мәсәлән, татар Википедиясендә шулай ук бер мәкалә дә юк. Сез яза аласыз. Мәсәлән, Aviation in Turkey. Шулай ук рус Википедиясендә бар. Төркиядәге авиация. Октай Сина ул билгеле бер галим. Аның турында. Мәсәлән, рус Википедиясендә бар Nuclear Energy in Turkey. Ул ядерная атомная энергетика Турции. Сайлыйсыз да татар телендә язасыз. Төп төгәл менә бу атналарга туры килү, мәсәлән, менә бүген хәзер безнең 8 атна, шулай бит инде конкурсның 8 атнасы, һәм без тик менә бу тематика гына язарга тиешбез дигән сүз түгел. Ул гомумән кешеләрне бераз күмәкләштерер, оештырыр өчен кирәк. Гомумән сез менә бүген яза башлый аласыз һәм менә бу темаларны. Шулай ук сез билгеле башка темада сайлап татар Википедиясына аны тәрҗемә итә аласыз. Шушы списоктан темалар. Гомумән менә шул менә монда ул. Менә монда. Билгеле бер теләсә нинди илне я телне сөйлисез, мәсәлән, Кырым татар булсын, әйме? Кырым татарны карыйсыз? Һәм карыйсыз, кайсы мәкаләләр татар Википедиясендә юк. Зеленый есть. Яшелләр бар, ну плюс-минус инде монда. Һәм сөйлисез, һәм инде аларны татарчага тәрҗемә итеп, рәхәтләп тәрҗемә итә аласыз. Крыге, чтобы стать участником. Беренчедән язарга башларга кирәк. Мәкаләне сайлап, Шул мәкалә язылга басасызлар шуны. мәсәлән, монда сез шул мәкалә язу аша,
шул турында яза аласыз. Я тәрҗемә итү белән. Мәсәлән, менә без күрәбез, крымско-татарская литература рус Википедиясында бар. Һәм без менә шул тәрҗемә аша, мин сезгә тәрҗемәне өйрәттемме әле юкмы? Видео дәресләрдә. Тем более Сахараның турында сөйләп китәм. Карагыз, сезгә менә барыгызга һәр кирегез бета. Менә сез кергәнсез инде үзегезнең хисап язмаларыгызга, басыгыз бета мөмкинлекләр. Иң аска төшәсез. Һәм менә монда эчтәлеген тәрҗемә итүгә дигән пунктка менә шул шәүкәне, шул галочканы куярга кирәк. Тамга куйдыгыз, өстә бета. Иң аска төшәсез. Һәм саклау басасыз. Эчтәлеген тәрҗемә итүгә. Аннары өскә менәсез. Менә монда кертемгә сез басканда, сезнең автоматик рәвештә тагын тәрҗемәләр чыга. Басмагыз, просто наведите курсор кертемгә, и ул сезнең үзе чыга. Һәм менә монда бу сезнең һәр тәрҗемә коралга сез кирдегез. Телефонда нәрсә? Тәрҗемә коралы. Һәм менә монда плюска бассагыз, сез үзегез өчен яңа тәрҗемә башлыйсыз. Новый перевод басасыз да. Беренчедән сөйлисез, кайсы телдән сез тәрҗемә итәсез? Ну, гадәттә рус Википедиясына, рус теле. Һәм эзлисез, кайсы нинди мәкаләне тәрҗемә итәсез икән? Тема. Ягъни хәзер менә без карыйбыз икән, крымско-татарская литература, шулаймы? Крымско-татарская. Крымско-татарская. Күрәбез, отсутствует татарча, аны турында яза алабыз. Һәр менә мин шулай басам, һәм начать перевод. Ул миңа искә төшерә инде, что мин башка бер Википедиядан тәрҗемә иткәндә мәгълүмат шулай биреклек кала. Аны лицензия өчен мин кайгырмыйм. Ачтыгыз, менә тәрҗемә итә башлыйсыз сез. Беренчедән исеме тәрҗемә ителергә тиеш бит, шулаймы? Сез моны крымско-татарская литература дип калдырмыйсыз бит инде. Крым, мин хәзер үзгәртмим инде, Крым татар әдәбияты мәсәлән. Тәрҗемәче монда ул Яндекс тәрҗемәче нигезендә эшли, работает на Яндекс переводчике. Ягъни менә сез монда бер абзац, менә аңа параллель рәвештә монда күчерәсез дә добавить перевод. Ул сезгә тәрҗемә итә шул абзацны. Сезнең төп вазифагыз менә шул тәрҗемә, сез тәрҗемә итәсез инде менә бер перевод, добавить перевод монда. Буны бер яктан җиңел нәрсә тагын эшлисез монда, просто тәрҗемә итәсең да аны рәхәтләнеп бастырасың. Яндекс тәрҗемәче ул идеаль система түгел. Шуңа күрә ул менә мәсәлән Крым татар әдәбияты, әдәбият Крым татарлары. Күрәсез инде чыктым аркылы күпер. Башлый үз тарихын чорыннан алтын урда, расцветает чорда Крым ханлыгы. Ну, то есть вообще фигня дигән сүз гафу итегез, сүз әйткәнемчә, аны кешечә дөрес кагыйдәләргә туры китереп алмаштырырга кирәк. Әлбәттә, сез тәрҗемә иткәндә слово в слово, сүз-сүзгә тәрҗемә итәргә тиешсез дигән сүз түгел. Короче, игру тем понятно? Гомумән балаларын да катнаштырабыз, саллар да катнаштыралар. Гомумән безнең бүтән караучылар да катнашалар. Һәм беренчедән карагыз игътибар. Тәрҗемә иткәндә сез менә шуны әйтим инде сүзгә сүз тәрҗемә мөһим түгел. Сез аны үзегез дә тулыландыра аласыз. Монда булган мәгълүматны үзегез дә аны күбәйтә аласыз. Һәм шулай монда эшләрне сез тәрҗемә итәсез, менә шулай рәсемнәрне күчерәсез. Так ничек әле менә Мингли бер герой, так, шулай тәрҗемә итәсез. Тәрҗемәне бастыруга басасыз, һәм аннары сезнең мәкалә чыга татар Википедиясында. Тарих мондай бер шыгайны чёртышка башлыклардан шулай сохраняется. Ул чын мәкалә булып саклана уже. Һәм карагыз, мәкалә яздыгыз, аннары аны ничек урнаштыргансың дигән бер сорау туа бит инде.
Карагыз. Монда Википедиядагы таблицалар белән эш итәргә кирәк. Карагыз, басабыз менә монда үзгәртү. Кулланучы. Так, монда хәтта менә беләсезме, менә булай. Сез монда җиңелрәк булачак визуаль мөхәррир аша түгел, Викитекстны мөхәррирләр Викитекстны мөхәррирләр аша. Менә һәр карагыз. Менә без моңа кадәр күргән таблица менә ул код рәвешендә китерелгән. Менә мин мәсәлән хәзер менә монда язам Тимерхан. Һәм яздым икән мин Төркия белән бәйле бер анда исемлектәге мәкаләне. Кая мин табам Төркияне? Кая менә монда? Кая ул? Кем күрә? Төркия. Ага, Төркия. Һәм менә монда бу сорау билгесе урынына мәкалә исемен куям. Төркия белән мин тагын берәр мәкалә язам икән. Менә шул, менә монда мәкалә исеме булды бит инде. Мәкалә исемен менә монда керттек. Менә монда өтер куям да. Тагын менә шул ике җая куям. Һәм тагын бер мәкалә. Ягъни менә бер илгә кагылышлы бу менә шул рәвештә. Мәсәлән, Украина турында язсам, мин монда язам инде. Ягъни без күзәтә алыр өчен кайсы илләр буенча сез яздыгыз, кайсы илләр буенча сез язмадыгыз. Так булды. Иң мөһим бер таләп Татарстан белән бәйле каялы мәкаләләр язмау. Чөнки алар булай да бар, аларның язу мәгънәсе юк. Ягъни Татарстаннан калып бит башка темаларга язу, мәкалә язу, ул безне кабул ителә. Так, хәзер мин монда кайтарам сорау билгесен дик инде, әйме? Монда ул булмады да. Менә моны битерәм. Так. Монда языла безнең мәкаләләр саны. Ул сез аны тутырмыйсыз. Сезгә иң мөһиме менә монда кулланучы исемне язу, һәм менә монда сез язган мәкаләләрне билгеләү. Әйе. Ягъни мәсәлән, менә беренче катнашучы тутырды, мин хәзер тутырдым. Башка кеше ничек тутыра аласың инде, башка катнашучылар. Менә сез менә бу җирне тулысынча күчермәлисез, копируйте. Һәм менә монда яңа менә бу таякны менә булай кертеп кертәсез. Оны да күрәсез инде, мине артына китте. Таяк инглиз теленә күчәсез. Инглиз телендә менә шул калынлык билгесеннән соң шул клавиша, шул төймә. Shift-ка басасыз, һәм менә шул туры таяк чыга. Туры таяк дип атала булай. Һәм менә монда инде үзегезгә алмаштырасыз. Мәсәлән, мин Тимерхан түгел, мин анда Таймарданов Динар. Кулланучы исемне кертәсез. Һәм инде шулай узган катнашучының мәкаләләрен сезнеке түгел бит инде. Төзәтеп үзегезнең мәкаләләрне кертәсез. Һәм шулай һәрбер катнашучы үзен өсти алар. Шул. И вы становишься участником проекта. Шул проектның туры, шул конкурсның катнашучы. Чтобы кеше дә юк. Ну, теләсә кем катнаша ала, ләкин 31 май әлегә катнашучы әле билгеле түгел. Безгә инде җиңүчеләр кирәк бит инде. Вы должны, чтобы победить, еще стать связываться. Теләсә ничә яза аласыз, сез иң мөһиме күбрәк бал җыю. Менә мәсәлән һәрбер карагыз, менә безнең кагыйдәләр. Бәйгедә бар теркәлгән катнашучылар катнашачак, уйган. Мәкалә 31 майга кадәр язылырга тиеш. Мәкалә түбәндә һәм иң мөһим тагын. Мәкалә темасы түбәндәге күрсәтелгән мәкаләләр исемлегеннән сайланган. Күрсәттем бит инде. Һәм әмма Татарстан, Башкортстан, Дон регионы һәм гомумән Россия исемлекләренә керми. Ну, без карадык бит инде башка илләрнең мөһим сайларга. Үзегез башладыгыз, ягъни үзегез яңа язган мәкалә булырга тиеш. Аннары минималь 100 сүз. Әһәмиятле, ну, аңлашылган чыганакларны күрсәтү. Чөнки сез мәкаләләрне тәрҗемә иткәндә игътибар итегез, кайбер мәкаләләрдә чыганаклар күрсәтелмәгән. Ул мөһим. Автоматик менә гафу итегез, шул кагыйдә турында оныттым. Автоматик тәрҗемә түгел. Ягъни, сез тәрҗемә итә аласыз, тәрҗемә каравын кулланып. Ягъни тик бер тәрҗемә генә түгел. Я
кайбер җирләрне кыскарттыгыз. Тәрҗемә иткән. Свое нужно добавить. Әйе, үзегез өсти аласыз. Үзегез өстәгез. Рәсемнәрне үзегез өсти аласыз. Ягъни, үзем тиз генә керттем, Яндекс тәрҗемәче ярдәмендә тәрҗемә иттем дигән генә түгел. Ягъни, менә автоматик тәрҗемә түгел. Мәкаләдә критик җитешсезлекләр турында калыплар очрамый. Ягъни, менә сезнең мәкаләләрдә булды бит калыплар. Чыганаклар җитми дигән, викиләштерә. Менә шул булырга тиеш түгел. Булса да тиз генә аларны төзәтү кирәк. Менә шул калыплар урнаштырылса да тиз генә менә аларны чистартып, менә чыганаклар күрсәтелмәгән дигән булса, чыганакларны күрсәтергә дә, аннары сез шул калыпны алып куярлар. Критерийларга туры килүче һәр мәкалә өчен 1 белән 3 арасы балл бирелә ала. Ягъни максимум 1 мәкалә өчен сез 3 балл җыя аласыз. Безнең казый Фәрхәт әфәнде, ул мәкаләләрне карый һәм максимум 3 балл куя ала. Шул 3 балл эчендә тәрҗемә бәяләнә гомумән мәкаләнең бизәлеше, мәкаләнең гомумән менә шул авторлык хокукларын бозмау, анда сез мәкалә рәсемнәрен кулландыгыз. Гадәттә башка телләрдәге Википедия мәкаләләре эчендә булган рәсемнәр алар шулай ук ирекле лицензиялар авторлык хокукларын бозмый. Булды. Так, берәр нинди сораулар юк микән башкаларның? Безнең бер кеше генә карый әле, кем аның соравы юк. Бу Вики яз дигән мәкаләдә. Әйдәгез, менә җегетләр, сез икәү генә безнең әле мәкалә язмадыгыз. Яза башламадыгыз. Так, синең милли бәйрәмнәр. Яхшы. Хәзер карагыз, мин туры эфирны битерим инде алайса. Туры эфирны караучылар өчен гомумән киләсе практик дәрескә ише. Сез мәкалә яза башладыгыз инде. Һәм киләсе дәрескә бирем. Кемдер әле гомумән башламады. Ул сез генә бит шунда калулар. Калганнары бит әле безнең бәлкем шуңа җитешмәгәннәрдер. Үпкәләмәгез инде безне караучылар. Әмма бирем. Сез тема сайладыгыз инде. Шул темага мәкалә яза башлагыз. Мәкалә язу тәртибен мин сезгә узган дәресләрдә күрсәткән идем. Менә монда мәкалә язу дигән бит сезгә ярдәмгә килергә мөмкин. Монда бөтенесе аңлатылган. Яза башлагыз һәм шул мәкаләгә сылтаманы шулай ук Хабилгә җибәрергә кирәк. Аннары без Хабил белән бергә аны тикшерә алабыз. Шулай ук гомумән без сезнең эшчәнлекне билгеле бер биттән тикшерәбез. Менә монда егетләр күрде инде. Сәләт Вики мәктәбе битенә мин керсәм. Сәләт Вики мәктәбе программа. Да тулырак. Безнең бар катнашучылар җәдвәле. Һәм монда менә күрәсез, монда сез кертелгәнсез. Менә 51 теркәлгән кулланучы. Монда сез үзегезне таба аласыз. Һәм менә сезнең кылган барлык гамәлләрегезне без моннан карап торабыз. Кем нәрсә эшли? Менә күрәсезме, хәзердә менә Сирена, Илназ язуларын, Алина язуларын без күреп торабыз. Ул сез күпме мәгълүмат өстәдегез. Безнең бит мәгълүмат бит һәм байтларда үлчәме. Информатикадан усагыз. Мәсәлән, Сирена хәзер чәчәкләр дигән мәкаләдән 70 байт мәгълүмат. Ул хәтта 70 хәрефтә, 70 сүздә дигән сүз түгел. Ул менә үзенең аның бер үлчәме бар. Минус ул димәк минус 70 ул 70 битлы мәгълүматны битерде. То есть ул нәрсә сүтте, нидер абзасларны битерде. Монда ул моңа кадәр ул 47, ягъни өстәде. Илназ шулай ук монда 22 битне битерде. Монда Алина 5-не өстәде. А у тебя плюс 5. Ну, бит үзгәртүләр монда. Һәм менә монда articles дигән биткә без керсәк, без карый алабыз кем нинди сездән ашу кайсы җинаят? Менә шәбит инде. Һәм без күрәбез сез нинди мәкаләләрне булдырдыгыз. Так, монда мәрҗәни ничек кергән икән? Ярар. Сез булдырган мәкаләләр монда без күрә алабыз. Әгәр дә сез безне
Алдарга теләсәгез, менә бу мин мәкаләне булдырдым, миңа ышаныгыз дип, без моннан тикшерә алабыз. Чынлап та сез аны булдырдыгызмы, чынлап та сез аны көлдегезме? Һәм нәтиҗәдә һәрбер мәкаләдә бит тарих бар. Без тарихтан тикшерә алабыз сезнең шул мәкаләгә керткән өлешне. Һәм әйдәгез, онлайн трансляцияны мин бетерим. Bizim statiyalar kırdı mı, dürüst mü, ile aldalan dışarı mı? Юк, әгәр дә юк, сез бит аны керттегез, үз аккаунттан керттегез бит. Все керде. Әгәр дә үзегез тикшерә аласыз, сез эдитор, менә эдитор шул безнең мөхәррир дигән сүз, Википедияның катнашучы. Менә монда тикшерә аласыз. Әгәр дә сез монда бар, димәк барса тәртип. Татар Лидия ул безнең бер катнашучы, шундый креатив кыз. Так, димәк мин бу переводны бетерәм инде. Башкалар өчен, башкаларның иписен үземә алмас өчен бәлки перевод. Так. Кайтабыз татар Википедиясына. Һәм иеше, мин инде яңгыраттым тагын бер кат, мәкаләне яза башлау һәм шул мәкаләгә сылтаманы Хабилгә җибәрү. Шулай ук сорауларны миңа, Хабилгә, шулай ук Айназга сез юллый аласыз. Иеш әлегә шулай. Киләсе видео дәрес безнең киләсе атнада гына мин сезгә җибәрермен. Киләсе атнада гына без аны яздырырбыз. Уңышлар һәм үзегезнең сорауларны миңа юлларга һәм безнең оештыручыларга юлларга